Бәйрәм иртәгезне тагында матурлап, үз теләкләрен гаиләгез дә әлеге видео язмага тергәннәр. 37 ел бергә гомер сөрүче җан юлдашым Кәшифә Кәбир кызы Джамаева бүген 60 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан мин аңа кабат яратам дигән сүзләрем белән бер рәттән котлауларымны да юлларга ашыгам, дип язган тормыш иптәшегез Шамил Рәхимҗанович. Бу гомерләр шул кадәр кыска икән. Әйләнеп артыңа карап өлгермисең. Әле яңа гына җырларда җырланганча шау чәчәкле язлардан мул күзләргә кереп тә китәсең икән. Әлеге күзләргә синең белән бергә керүемә мин иксез-шиксез шатмын. 37 ел бергә гомер сөреп үстергән балаларыбызның җимешләрен татыр вакыт җитте. Кадерлем минем, хатын-кыз ирнең дәвамы. Ир-атның бөтен тормышы нинди булуы хатыннан бәйле. Язмышыма сине миңа бүләк иткән өчен шатланам. Матур, назлы, йомшак күңелле, ярдәм итә белүче һәм зирәк киңәш бирүче кешем син. Синең белән безнең йортта җылы һәм рәхәт. Тагын да күп еллар шундый булып калуыңны телим, дип яза тормыш иптәшегез. Яратканым, әгәр тормышымда син булмасаң, бәлки күп сынауларны үтә дә алмыйча сынып калган булыр идем. Шөкер, минем бәхеткә син бар әле. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Сөеклем, сине чын күңелемнән туган көнең, юбилеең белән котлыйм. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Аллаһы Тәгалә саулык сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле, озын гомер насыйп итсен. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Балалар һәм оныклар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә парлы канат кагып яшәргә язсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкайың 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр. Килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Баш очыңда һәр чак аяз булсын, җылы кояш кына елмайсын. Булган бөтен борчу кайгыларың ерак кына артта ул калсын. Күр әле син, матур тормышыбыз балаларда булды киләчәк. Син бит минем иң хуш исле гөлем, иң матур үскән ал чәчәк. Хөрмәтле Кәшифә Кәбировна, тормыш иптәшегез махсус сезгә дип Әнвәр Нургалиев репертуарыннан матур җыр сайлаган. Аны бергәләп тыңлап китик әле. Шәрішін сулышны да син бит үрүші. Сөйүләрінің шанларыма син бит бирүші. Йөрәгімнің ярты жаны, яртысы синдә. Жан жыласы күңеліңнің беләмен миндә. Кулларыңна bir кулыма бірге Turmuşlarının varma yolun Kutik bezi bergen Yaşı arka minin Sina hislerim Minim için Yüreğimsin Turmuş jilkenin Yüreğiminin yartı canın Yartısı sinden Can jalası күңеліңнің беләмен миндә. Кулларыңна bir кулыма бірге гомергә. Тормышларының барма юлын күтик без бергә.
Tanıştırdı, kavuşturdu bizni muhabbet. Yanlarımda bulgan üçün sana min rahmet. Yüreğiminin yarısı canım, yarısı sinden. Can jalası köngülünün bilemem minden. Kullarına bir kuluma, birge ömürge. Turmuşlarının barma yolun, kutik biz birge. Kullarına bir kuluma, birge ömürge. Turmuşlarının barma yolun, kutik biz birge. Turmuşlarının barma yolun, kutik biz birge. Иртә белән уянып, күңел әллә ничек бәйрәмчә канатланганын аңладык. Билгеле, моның сәбәбе фәрештәбез, газиз әниебез, яраткан әбекәем, Кәшифә Кәбир кызы Джамаеваның 60 яшьлек юбилей тантанасы. Дип язганнар Казан шәһәреннән улыгыз Рәшид, тормыш иптәше Эльвира, оныгыгыз Амирчик һәм Сызрань шәһәреннән улыгыз Рамил әлеге котлап сәламен. Һәр кешенең тормышы үзе бер тарих. Һәр кемнең тормыш юлы туган, яшәгән җиренең тарихына барып тоташа. Әниебезнең дә узган гомер юллары сыкланырлык. Бүген инде үз биеклегебездән карап, әнкәйнең шул кадәр сабыр, тырыш булуына таң калып, әле ярый ул дөньяга туган да безнең әни булган дибез. Без балаларын һәр вакыт бер үч эчендә берләштереп, барыбызны да тигез күреп яратып үстерде. Хәленнән килгән кадәр икебезгә дә ярдәм итте. Эштән өйгә чапкан арада һәр вакыт тәмле ашлар пешерергә дә, өйне пөхтәлектә тотарга да булдырды. Өстәвенә безне дә бар эшкә өйрәтте. Аның ягымлы карашы, тәмле пешергән ризыклары, җылы сүзе һәр вакыт безне бер табын артында җыеп, алга атларга көч бирде. Шуңа да без аңа мең рәхмәтле. Бүгенге көне бик бәхетле, тыныч әниебезнең. Ул бүгенге көндә кадерле әни, яраткан дәү әни булып гомер кичерә. Әниебезнең урыны түрдә, кадер-хөрмәттә, тәрбияле. Йортыбыз гөрләп тора, хуҗалыклары зур. Әти-әни безнең тәкъдиребез. Тәкъдирнең мисалы әти белән әни туган, торган җир. Буларны сайлап алып булмый. Әти-әни догасыннан да зур дога юк. Инде әниебезгә 60 яшь тулды. Без аңа үз аякларында йөреп, айык аң, тулы иман белән 100 яшькә кадәр барып җитәргә насыйп булса иде дип телибез. Кадерлебез, сине улуг бәйрәмең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сиңа хәерле, бәрәкәтле гомер, күңел кирлеге, ныклы сәламәтлек телибез. Ходай сиңа киләчәктә дә якыннарыңның ихтирамын, игътибарын тоеп яшәргә насыйп итсен. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа әниебез. Тормышыбызның ныклы тоткасы син. Һәр кайсыбыз өчен олы бер терәк. Яшә әле шатлыгыбыз булып, син бит әнибезгә бик кирәк. Без үскәндә икәүстек, кыш балалары кебек. Ике егет идек өйдә, булып җиттек чын егет. Әнкәй безне үстергәндә түргә таккан ак бишек. Зур тормышка чакырып торган җәйләрен ачык ишек. Үсеп җиткәч шул ишектән тирә-юньгә таралдык. Үз бәхетен һәммәбез дә бу тормышта таба алдык. Әнкәйнең бишек җырлары, көйләре истә һаман. Шул көйләрне гел сагынып без кайтабыз яңадан. Безнең кайгы синең кайгы булды. Безнең шатлык сиңа да. Авырлыклар булса бергә үтеп, шатлыкларны һәрчак уртак итеп, җитә алса идең 100гә дә. Әнкәйсез тормыш сагышлы, гомерен биреп балага бәхетле итә ана. Шул бәхет өчен сиңа без әйтәбез әнкәй рәхмәт. Әнкәйләр исән булганда дөньялар тыныч, рәхәт. Хөрмәтле Кәшифә Кәбировна, матур туган көнегез котлы булсын. Балаларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Yaşabız birge biksirek Ellerin işik büyük deyip sıraganşı Bir kureşi bu teruk irek Ni bürle gitsek de ni terlesek de az Sina selametlik baylıkını Sin biten key şuşu dünyadağı Bütün büleklerge layıklı Bugünden keysinin, senin tuğan günün Biraz